أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Менә шушы Россиядә, шушы җирлектә яшәгәч, без инде мөселманнар үзебез генә яшәмибез бит. Безнең яныбызда бар башка халыклар да. Бар христианнар да, яһүдләр дә, буддистлар да, бар бөтенләй Аллага ышанмаучылар, бар хәтта мәҗүсиләр дә. Менә шушы халыклар бер-берсе белән аралашып яшәгәч, алар үзләренең диннәрен башка диннәр белән чагыштыралар. Һәм көннәрдән бер көнне алар үзләренең ата-аналарының диннәрен башка дингә алыштырырга дигән ниятләре туырга мөмкин. Соңгы вакытта бик күп сөйләнелә, мәсәлән, рус халкының, я булмаса башка халыкларның ислам динен алулары турында. Хәтта Мәскәүдә рус милләтле халыкларның айрым төркемнәре бар. Рус мөселманнары дип аталган. Менә шушыннан чыгып карасак, ислам динен ничек кабул итәләр соң? Һәм гомумән ислам динен алыр өчен билгеле бер шартлар бармы? Ислам диненә ничек киләләр? Ничек мөселман булалар? Һәм нинди эшләрдән соң без ул кешене мөселман дип атый алабыз? Мөхтәрәм кардәшләр, безнең ислам динендә ислам кабул итү өчен махсус ниндидер айрым бер ритуал юк. Кемдер уйлый, мәсәлән, мәчеткә килә дә, аның өстендә нәрсәдер укыйлар, я булмаса, аның тирәсендә әйләнеп йөриләр, я булмаса, аңа ниндидер махсус ризыклар бирәләр дип уйлыйлар. Әлбәттә, алай түгел. Дин ул иң беренче чиратта ышану, иман. Ә иманның урыны кайда? Йөрәктә. Менә шуңа күрә дә иманлы булыр өчен, Аллага ышаныр өчен, мөселман булу өчен нәрсә кирәк? Иң беренче ышану кирәк. Шуңа күрә дә кешеләр монда, мәсәлән, мәчеткә килсәләр, ислам динен кабул итәм дип, я булмаса, хәзрәтләр янына килсәләр, иң беренче хәзрәт кеше аңлата, дин ул иман икәнен, ышану икәнен. Менә син шушы әйберләргә ышанырга тиеш дип аңлата ул. Безнең ислам динен кабул иткән вакытта бар махсус сүзләр. Бу ла илаһа илляллаһ Мухаммад Расулуллаһ. Я булмаса, ашһаду ан ла илаһа илляллаһ ва ашһаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуһ. Шушы сүзләрне әйткәч, әйткән кешене без ислам кабул иткән мөселман кешесе итеп саный башлыйбыз. Әмма әлбәттә, аның йөрәгендә нәрсә? Ышанамы ул, юкмы? Без моны белмибез. Шуңа күрә дә иң беренче чиратта кешегә аңлатырга кирәк ышануның нәрсә икәнен. Ышану ул Аллаһы Тәгаләнең берлеген тану. Аңа охшаш затлар булмавын тану. Шулай ук Аллаһы Тәгаләнең бөтен нәрсәгә кыдрәтле, бөтен нәрсәнең хуҗасы булуын, бөтен нәрсәне барлыкка китереп, аның кануннары белән яшәргә кирәклеген тану. Икенче шарты Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям, Мөхәммәд пәйгамбәрнең аның пәйгамбәре икәнен тану кирәк. Менә шушы ике өлештән тора иман китерү, ягъни ислам кабул итү. Һәм ла илаһа илляллаһ Мухаммад Расулуллаһ дигән сүзләрнең тәрҗемәсе дә нәкъ шуны аңлата. Аллаһы Тәгаләдән башка табынырга лаеклы зат юк, һәм Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям аның илчесе. Мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә инде менә шушы сүзләр аркылы гына кеше килми, ә килә әйткәнебезчә ышану аркылы. Менә шушы ышану кешенең күңелендә барлыкка килә икән, Аллаһы Тәгалә каршында ул инде мөселман кешесе, иманлы кеше. Әмма бу сүзләрне әйтү кирәк, аны башка кешеләрдә, башка мөселманнарда мөселман итеп санар өчен. Шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, әгәр дә игътибар итсәк, ислам динендә динне кабул итү, ислам диненә килү тора икән ике өлештән. Беренчесе йөрәгең белән ышану, иман китерү, икенчесе телең белән шушы сүзләрне әйтү. Димәк, әгәр дә син йөрәгең белән ышанмасаң, син мөселман буласыңмы? Юк. Әгәр дә син, мәсәлән,
телең белән әйтүне инкар итсәң, шулай ук синең мөселманлыгыңда шик барлыкка килә. Нишләп син аны инкар итәсең? Нишләп син үзеңне башкалар алдында мөселман итеп танытасың килми? Шуңа күрә дә аяк акыл белән шушы сүзләрне инкар итсәң әйтүне, ул вакытта инде шулай ук сине мөселманмы юкмы икәнеңне дип без саный алмыйбыз. Менә күргәнебезчә, ислам динендә ислам динен кабул итү иң җиңел ысул. Мәсәлән, бер нәрсә эшләргә кирәкми бу очракта. Бер нинди хәрәкәт кирәкми. Бер нинди эш эшләргә кирәкми. Йөрәктә ышандың, тел белән әйттең. Әмма инде менә шушыны, ышануны тел белән әйтүне без шул ук вакытта иң авыр гамәл дип кабул итәбез. Кайчагында бит кешегә әйтәсең, аракы эчмә, ул эчмичә утыра. Синең сүзеңне тыңлап. Әмма бит шушы аракыны эчәсе килү теләге анда бетми. Менә шуңа күрә дә үзеңне җиңгеп, үзеңнең ышануларыңны, үзеңнең эчеңдәге принципларыңны, я булмаса элеккеге ышануларыңны җиңгеп, син яңа дингә килүең менә бу чыннан да авыр да, ләкин шул ук вакытта җиңел дә. Менә моны мөхтәрәм кардәшләр күзәтергә мөмкин. Һәм нәкъ менә шушының аркылы без инде күрәбез, мөхтәрәм кардәшләр, ислам диненә халыкларның күпләп килүләрен. Әгәр шушылай үз теле белән кеше ислам динен кабул итте икән, мин мөселман дип әйтә икән, без аның мөселманлыгында шикләнергә хакыбыз юк. Гәрчә ул намаз укымаса да, ураза тотмаса да, гәрчә ул садака бирмәсә дә, мәчеткә йөрмәсә дә. Без аны әйтергә мөмкинбез, ул гынаһлы дип. Әмма ул мөселман түгел, без аны мөселманча күммибез, аңа дуга кылмыйбыз дип әйтә алмыйбыз. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh.